Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта инде бик күпләребезнең яраткан шагыйрәсе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, бик күп популяр җырлар авторы Шәмсия Җиһангирова. Хәерле көн, хәерле иртә, хәерле кич дик Шәмсия ханым. Чөнки безне дөньяның төрле вакытында, төрле сәгатьтә карарга мөмкиннәр. Амин, шулай булсын, барыгызга да. Менә сез хатын-кыз шагыйрәсе дип әйтәсем килә минем, чөнки хатын-кызлар уйлап та әйтелмәгәнне сез шигъри юллар белән менә халыкка, тамашачыга, укучыга җиткергән шагыйрә. Менә әйдәгез әле, бүгенге очрашуны шигырьдән башлап китик дип әйтсәк, нинди шигырь белән башлап китәр идегез? Мен инде кайчакта уялып та куям, әгәр дә яңа шигырь белән килмәсәң, тыңлаучылар интернеттан булсын, китаплардан булсын, әле китаплар бик сирәк кенә чыгып торса да, каяндыр шигырьләрне табалар һәм алар инде минем яңа табадан төшкән шигырьләр белән танышып баралар. Шуңа күрә тапшыруга яңа шигырь белән килмәсәң һәм ниндидер инде элек таныш шигырьне укысаң, дөрес түгел шикелле, гөнаһ булыр шикелле. Яңарак кына язган шигырьләрнең берсеннән башлап китик алайса. Бу дөньяда иртәме, я соңмы һәркем таба диләр үз ишен. Ходай миңа сине насыйп иткән, өлешемә тигән көмешем. Һәр кәлимә сүзең җанга якын, буең сының, килбәт килешең. Әйтерсең бер ана балалары, өлешемә тигән көмешем. Үткәнеңдә тиңем, өлешем дип җан атканың белмим кем өчен. Бүгенгедән башлап мин бит синең өлешеңә тигән көмешең. Барлап тормыйк әле кемгәдер дип алтыннардан биргән өлешен. Алтыннардан көмеш кадерлерәк, өлешеңә тигән көмешең. Бер Худайга шөкер генә әйтик, тәкъдирләрнең биргән дөресен, мәңге шулай куанырга язсын. Өлешемә тигән көмешем дип, өлешемә тигән көмешем. Менә күпләребез әйтергә теләп тә әйтелмәгән сүзләр тамашачыга, укучыга шушы шигырь юллар белән барып җитә. Рәхмәт шигырь өчен. Шәмсия апа дип әйтсәм, ачуланмассыңдыр дип уйлыйм, без синең белән бергә радиода да бергә эшләдек. Өстәлләр, кара-каршы өстәлләр артында утырып, яңа туган шигырьләрне, трамвайда утырып килгәндә язылган шигырьләрне, трамвай талына язылган шигырьләрне, газета битләренә язылган шигырьләрне беренчеләрдән булып укучы буларак та шатланам әле мин. Менә Шәмсия апа, бүгенге көндә сине борчыган әйбер нәрсә? Менә хатын-кыз темасын алганда әйтик. Монда мөгаен хатын-кыз темасы дип кенә карап булмый торгандыр, чөнки вазгыять замана барлык кешегә тигән кебек хатын-кызга икеләтә ныграк тия. Бүгенге көндә, мәсәлән, дөнья күләм алсак, дөньяның ничектер тынгысыз, тыныч булмавы, хатын-кызга һаман мәшәкатьләрнең күбрәк туа торуы. Бу инде соңгы араларда, мәсәлән, яңа елга кергәчтен хакларның бик күп артып китүе. Булар барысы да хатын-кыз күңелен тия торган, гаиләгә тия торган. Чөнки без телибезме, теләмибезме, гаиләдә, мәсәлән, табынның муллыгы, гаиләнең иминлеге иң беренче нәүбәттә хатын-кызга барып төшә. Гәрчә инде без әйтсәк тә, ир кеше ул мал табучы, ир кеше ул акча табучы дип, әлбәттә, аны табынга менгерүче хатын-кыз. Шушы җәһәттән караганда, әлбәттә, мине дә бик күп нәрсәләр борчый һәм иң борчыган нәрсә безнең татар хатын-кызларының, бигрәк тә яшьләрнең үз йөзләрен югалта барулары. Әлбәттә, без күрәбез, безнең инсафлы, иманлы, күп очракта инде менә яулыкларын үзенчәл итеп бәйләгән туташларыбыз һәм аларга карыйсың да, булар инде иманлыдыр, инсафлыдыр, зуфафлыдыр дип уйлыйсың. Әмма гомумән алганда, безнең милли ханымнарның үз йөзләрен югалтуы, аларга башка милләт кешеләренең сифатлары килеп керүе, инсафсызлык һәм күбесенең кулында, мәсәлән, сигаралар тотып, инде сигаретлар тотып әйтик, хәмер тотып утыручы хатын-кызларда андыйларны күз бит ул бик тиз күреп ала. Кайчакта күрәсең, хәтта хатын-кызлар артыграк та кыланып җибәрә. Бу исә тирәннән уйлап карасаң, безнең милләтебезнең иминлегенә һәм аның киләчәгенә дә барып кагыла, чөнки дөньяга бала килүләр безнең сирәгәйде. Булар барсы да, мәсәлән, хатын-кызның йөгәнсезлегеннән, сәламәтлеге иртә какшаудан килеп чыга минемчә. Менә уйлап инде әйтсәң, андай проблемалар шактый. Менә мин әле уйлап утырам, син килгән вакытта Шәмсия апа, узган ел бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы вакытында сиңа сүз биргәчтән, син шунда кыйбла шигырен сөйләдең. Һәм зал тынып калып, хәтта суламыйча да дип әйтергә була, шул шигырьне
тыңлап утырды. Һәм күбегез безгә сабак алырлык сүзләр язылган иде аңа. Менә шул шигырьне хәзер тыңлаучыларыбызга тәкъдим итсәк. Шуннан да ул мин аны ничектер бер ара сискәнеп китеп туктале, шундый хәл булган иде бит дип, инде күптән үткән хәлләр булса да ул шигырьне язып куйган идем, ләкин ул шигырь шул кадәр ничек кеше күңеленә якын булыр дип күз алдына килмәгән иде. Менә аны шуннан соң инде менә бөтен дөнья хатын-кызлары форумыннан соң мин аны сирәк-мирәк булса да төрле аудиторияларда укырга туры килә. Йөгереп киләләр дә шул шигырегезне бирегез әле. Ул мәйтәм берәү генә иде, бер генә нөсха иде. Миңа да бирегез инде дип әле менә күптән түгел түбән камада булырга туры килгән иде, бәлкем әле ул турыда сөйләшербез дә. Анда да шул шигырьне кулдан йолкып алып киттеләр. Ул кыйбла барлау дип атала. Азан ишетелми, шаң да сукмый торган булган шык бер заманда тау кадәрле күчтәнәчләр тияп әнкәй килгән иде Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп өйгә кайтып кергәнебез истә, бик күп хәлләр, мәлләр истә юк. Ни сөйләшкән, ниләр пешергәннәр, хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уелып калды. Сискәндерә исемә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр эчеп алгач, чыкты да ул таһаратланып, кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңме кайда икәнен? Мин аптырап калдым. Белмидем, кайда мәшрик, кайда мәгъриб. Бергә уйлый торгач, карар кылдык, кыйбла шул тарафта булыр дип. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак итеп намаз укыды. Кыйблаң кайдалыгын белмәгәч дип үз алдына сөйләп утырды. Син бит андый түгел идең, балам. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйблаңны да белмәй, бу дөньяда нинди максат белән яшәргә. Оят иде миңа. Җир тишегенә керер идем, әгәр ярылса. Ярыла ул, әнкәң исән чакта тоткан кыйблаң дөрес табылса. Сиңа килдем, әнкәй, кабреңә. Йөземне юнәлттем кыйблага. Аллаһудан сиңа җәннәт түре, үземә ярлыкка усрарга. Әнкәй, әнкәй, рәнҗеп ятма миңа. Тапкан кыйблам мәңге югалтмам. Имансызлар, кыйбласызлар белән уртак гамәл, уртак юл сапмам. Кемнәр белән генә аралашсам, йөрсәм дә мин хәзер кайда да, беренче эш итеп кыйблам барлыйм. Калбемне юнәлтәм кыйблага. Күптән булган хәлләр искә төшеп, кайнар тиргә баттым кабаттан. Кылмыйбызмы икән гамәлләрнең үкенерлекләрен азаптан. Без кыйбланы шөкер таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга, онытмыйбыз микән балалардан кыйблаң кайда дип сорарга. Искиткеч шигырь. Шәмсия апа, син бит әле үз язган, үз шигыреңгә иҗат ителгән җырларны җырлыйсың да. Менә хәзер шушы урында белеп бер җыр тыңлап киттек, сезнең башкаруда, аннан сөйләшүне дәвам итәрбез. Ярый. Çiçekler suladip, ömürler uzadip, güz kildi jirge dip mulanma. Kaderlerini bilip, altınday ömürünün seni yaşıp kalırga sığlama. Güzeli jitmegen, siyemiz yanabız, yaşibız biteli. Ömürler ötmegen, güzeli jitmegen, siyemiz yanabız, yaşibız biteli. Biz bu jirge мәңгегә түгеллә, йолдыздай bir балкып
сүнәргә изге эш гамәлләр кылсак без әгәрдә калырбыз сагынып сөйләргә Өмәрләр үтмәгән güzəli җитмәгән йолдыздай балкыйбыз яшибез бит әле Biz gitti dip şirden tuqtalmaz ömürler Süyerler yanarlar bizningse Qaramay kişiye irtəsi kişine Sen yaşa bu jirdə özünçe Ömürler ütməgən, güzəli jitməgən Süyəbiz, yanabız, yaşibız bitəli Ömürler ütməgən, güzəli jitməgən Yıldızday balqıybız, yaşibız bitəli Süyəbiz, yanabız, yaşibız bitəli Dünya студиясында қонақта танылған шағира Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия Җиһангирова. Шәмсия апа менә яңа гына әңгәмә барышында әйтеп уздың, Түбән Камада булып кайттык дип, нинди очрашу узды Түбән Камада? Шунысын әйтергә кирәк, Гөлназ, менә безнең инде иҗатчыларыбыз күп дибез, шагыйрьләребез, язучыларыбыз бихисап күп дибез. Шулар арасында бәлкем бу инде үзеңне бәлкем бәяләп бетермәүдән дә килә торгандыр. Мин үземне алай менә алгы сафта бара торган иҗатчы дип әйтә алмыйм. Моңа әлбәттә төрле сәбәпләр булгандыр. Бик теге иркенләп, җәелеп иҗат итмәү. Чөнки һәр көнне казнашында эшләү ул күпмедер иҗатка да суга инде. Кинәт кенә уйламаганда гына Түбән Камалыларның миңа шундый тәкъдим белән чыгуы мине чыннан да сискәндереп җибәрде. 2015 ел бит инде безнең әдәбият елы, әле ул менә яңа гына башланып китте. Һәм әдәбият елын безнең республикада гына түгел, гомумән бөтен Россиядә танылган Җидегән Чишмә берләшмәсенең минем белән башлап китүе, минем иҗатка багышлауы чыннан да көтелмәгән хәл булды. Әйткәнемчә, без бит бик күп, безнең бик күп шагыйрьләребез дә, алар арасында бик нык талантлылары да бар. Шуңа мин моны бик тә үзем өчен җаваплы эш дип кабул иттем. Һәм шөкер, монда инде мактану дип кабул итмәсеннәр. Безне Түбән Камалылар да менә карыйлар булыр. Кичә искиткеч гаҗәеп булды. Мин әлбәттә кичәнең инде гаепле кешесе, хуҗабикәсе булгач, читтән үземә карап бәя бирә алмадым, ләкин кичәдән соң да анда телевидениедан да бик күп кешеләр килгән иде, безнең татарлар тапшыруыннан да килгәннәр иде, интервьюлар да шактый алдылар һәм Түбән Камалыларның мөгаен уңышлары шундадыр, алар бу эшкә бик җитди караганнар, күргәзмә оештырганнар иде Фаеда. Андалар минем бит инде китапларым бик сирәк чыга. Анда миңа кагылышлы бөтен нәрсәне шул кадәр зур күләмле күргәзмә ясаганнар ки, мин хәтта аптырап киттем. Кайбер әйберләрне инде үзем дә онытып җибәргәнмен, әйе. Һәм кичәдән соң бик менә танылган кешеләрнең анда баш архитектор мәсәлән әйтте. Әлбәттә, җыр белән, ниндидер юморлар белән тамашачыны залда тотып була, ләкин шигырь белән 3 сәгатьтән артык тамашачыны залда тоту ул бик аерым кешеләргә генә бирелгән осталык дип, шушы җәһәттән караганда, сез шигырь белән тамашачыны 3 сәгатьтән артык шылтайтмыйча тоттыгыз диделәр. Бу чыннан да шулай булды.
тәнәфессез, нисез халык 3 сәгатьтән артык утырды. Һәм инде халыкка ошаган икән, халык үз күңеленә ниндидер аз илаһи ризык алган икән, бу кичәнең миңа калса файдасы, мәгънәсе бардыр димен. Без бит инде әйтәбез, бозылды хәзер тамашачы, аларга әнә шул уртак ул әйберләр, җиңел әйберләр кирәк, алар хәзер уйлый белми дибез, әмма залдагы яшенең, картының кайбер шигырьләрне укыганда елап утыруы, безнең халкыбызның һич кенә дә уйдан бизмәгәне, аның әле шигырьгә сусаганы, шигырьгә мохтаҗлыгы монда бик нык сизелде минемчә. Шәмсия апа, менә сез әйтеп киттегез, Казанышы дип, ул ансыз берничә дә барып булмый инде. Менә сез бүгенге көндә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының Татарстан бүлекләрен җитәкли торган бүлеген җитәклисез. Татарстанда конгрессның үз бүлекчәләре бар. Менә нинди эшләр башкара Татарстанда, нинди эшләр башкарабыз милләтне саклау өчен? Шул бүлекләрнең эшләгән эшен карасак. Бүлекләр әлбәттә безнең менә Кыргыз районыннан инде, һәм Казан бүлеге керә бит безгә. Алар искиткеч зур эш башкаралар, һәм бу бит әйтергә кирәк, ниндидер хезмәт хакына түгел, алар үзләренең төп шөгыльленнән башка әйтүчеләр бар әлбәттә. Без бит бу бит безнең төп шөгыль түгел, без бит моны хезмәт хакына башкармыйбыз дип, ләкин ни генә булмасын, безнең Татарстанда да әлбәттә милли проблемалар шактый күп. Без кайбер очракларда чит төбәкләрне күбрәк кайгыртабыз шикелле. Ул инде Татарстан бүлеген җитәкли башлагач, менә ул әйбердә бераз борчый. Инде әле мин бүгенге көндә менә Татарстан бүлекләренең эшләрен шул кадәр тирәнтен өйрәндем дип әйтә алмыйм, чөнки эш планнарын әлбәттә без җыеп алдык. 15нче елга һәм 14нче елга эшләгән эшләргә дә нәтиҗәләр чыгардык. Ләкин әле урыннарга барып, аларның эш шартлары белән танышып, әле йөреп чыкмадым бөтен районнарны да. Тулайм алганда безнең бүлекләр милләтебез яшәсен өчен, милләтебезнең киләчәге өчен тырышалар дип әйтер идем, бик тә тырышалар дип әйтер идем. Әле безнең менә Аллаһ боерса, апрель башында Яшел Үзән районында безнең күчмә утырыш булачак. Бөтен татар конгрессының инде хәзер Яшел Үзән районы бик нык итеп шуңа әзерләнә. Инде минем үземнең бу җәһәттән Әлмәттә үткән күчмә утырышны оештырдык, бит инде үткәрдек. Инде тәҗрибәм әзрәк бар дип әйтә алам. Шуңа күрә, әгәр дә бергәләп тырышсак, Аллаһ бирсә, шөкер, милләтебез өчен нәрсәдер эшли алырбыз. Шәмсия апа, менә хәзер шу вакытта тагын бер шигырь тыңлап китик әле. Мин гел генә шигырь укытып утырыр инде, сорауларда бирәсе килә. Менә әле син әйттең бит, трамвайда язылган шигырьләр дип, шул җәһәттән минем бер шигырь искә төшеп китте. Мин аны чыннан да әле, син дә хәтерлисеңдер, трамвайда кагазым булмады. Башкаларның ничектер минем инде күргәнем бар язучыларны. Тукта әле, менә берәр сүз әйтәсең дә, бу хәзер минем сүз була дип, синең сүз түгел инде бу дип, кагазга һәрбер сүзне төшереп барган язучылар да бар. Минем инде бу кимчелегемдер мөгаен, җитешсезлегемдер. Минем сумочкада да, кесәдә дә кагазлар булмый. Күп чакта ручкада булмый. Трамвайда килгәндә, менә синең белән бер бүлмәдә утырган вакытта ул күңелгә бер шигырь килде. Мин аны ритмикасын югалтмаска кирәк бит инде, шуның темасын югалтмаска кирәк. Мин аны бик нык ятладым. Радио ишек төбенә килеп җиткәч, синеке дә шулай буладыр инде. Мин инде фани дөньядан киттем, шигырь дөньясыннан киттем. Радионың ишеген ачуга, радиодагы эш искә төште. Шуннан без тапшыру җыеп ятабыз студияда. Нәрсәдер миңа Фәрит Җәләй бәйләнә инде. Тимәгез әле миңа димен. Аннары кылт итеп исемә төште. Туктагыз әле, әйтәм, мин бит тимәгез сез миңа дигән шигырь язган идем димен. Шуннан шул шигырьне мин аны чыннан да ятлаган идем үземнең нидә. Менә әйтәсез мисың бит инде шигырьләреңне яттан сөйлисең дип син дә әйткәлисең. Ничектер шигырьләр менә шулай күңелдә тугачтан истә кала инде. Шул тимәгез сез миңа дигән шигырьне укып карыйм әле. Тимәгез сез миңа, гел үземчә булыйм әле бүген аз гына. Кырыслыкка күнеп барамласа, җанымда булса да наз гына. Тимәгез сез миңа, хисләремне шарран яра ачып җибәрим. Язылмаган кануннарга табынып, күп яшәдем инде җирдә мин. Тимәгез сез миңа, бүгенгедәй мин иртәгә бәлкем була алмам. Бүген үзем чагым, бүтән бер кайчан да күрә алмассыз. Мин дә күрә алмам. Тимәгез сез миңа, бәлки мине гел икенче яктан ачарсыз. Бүген тимәгез сез инһар өчен. Иртәгәдән тия башларсыз дип укыдым да Фәрит Җәләй әйтә.
числосын язып куй. Кайчаннан сиңа тияргә башларга мөмкин ди. Менә шуннан да әле әйтеп киттең, бер шигырьләреңне язгач та беренче укучы мин идем дип. Бу бик зур нәрсә. Мәсәлән, минем өчен шигырь язучы кеше өчен. Әгәр дә кемдер кара уй белән шунда йөргән була инде дип шигырь язга булып дип дигән уй белән минем шигырьләргә кагылса, мин аны әлбәттә тоемлаган булыр идем. Бу җәһәттән мин сиңа да рәхмәт әйтәсем килә, чөнки әле алар урта кулмы, әйбәтрәк шигырьләрме, син һәрберсен аның кош тоткан шикелле китер әле укыйм әле дип эләктереп алып, рәхмәт менә бу җәһәттән. Әле күчереп язып та куядыр инде үзем өчен. Язучы өчен ул бик тә кирәк. Менә Шәмсия апа, син сөйләсен, синең нәкъ шундый бер шигырьне искә төште. Бүген әле куеп яңгыр ява, мәңге туктамаска ашаган, иртәгесен килеп кояш чыгар. Мин ышанам, шуңа ышанам. Бу март айында язылган шигырь. Теге буранлы көндә килеп кирдең, син әлле-мәлле чагым, яз чагым дип менә шул шигырь, син сөйләгәндә шул шигырь юллар искә төште. Тапшыру вакыты бик аз. Бер тапшыруда бүтән шигырьләрне укып та битереп булмый. 200-дән артык җыр иҗат ителгән. Аларны да санап чыгып булмый. Ләкин менә шул шигырьләрнең, җырларга кайтыйк әле. Иң кадерлесе, иң якыны кайсы дип сорасам, кайсы дип җавап бирә. Алар барсы да якын. Үз балаларың бит инде алар, үзен тутырган шигырьләр. Бу сорау дөрес, шуннан да һәм бирә башлаган җавабың да дөрес. Алар мин тудырган шигырьләр һәм менә мин аны үзем ничектер ирексездән баланың башлы күзле булуы белән чагыштырам. Бу очракта хатын-кызның. Әйтик, кыз бала, ул бит инде зур өметләр баглап, бу дөньяга мәхәббәт көтеп яши. Көннәрдән бер көнне шул зур өмет белән ул кияүгә чыга. Һәм аның ире, мәсәлән, ул көткәнчә булмаска мөмкин. Аңа бәхет китерә алмаска мөмкин. Менә мин үземнең шигырьләрне дә шулай чагыштырам. Бик әйбәт музыка язылса, димәк, минем балам бәхетле булган. Әйбәт кеше белән үзенең ярын табып, аның белән матур гомер итә дип сөйнәсең. Һәм әле ул матур гомер иткән өчен бик кайгырмыйсың да. Менә шундый матур шигырьгә пүштәк кенә алар да бар, яшерен батырын түгел. Инде син хәзер кешегә килеп, кемдер бит инде аны шул шигырьне алган, бәлкем ул аны аңлап та бетермәгәндер. Шуңа ул ки язган, син бит пүштәк ки язгансың дип әйтә алмыйм. Йөзенә бәреп әйтә алмыйм. Бүтән син язма минем шигырьгә дип әйтә алмыйм. Бу теге җырлар санын арттыру җәһәтеннән дә түгел, кешегә авыр кагылып булмый, әлбәттә. Һәм кияүгә дә алай дип әйтә алмассың, мәсәлән, әгәр кызым бәхетле булмаса, син пүштәк кеше дип әйтә алмассың. Шуның кебек менә ки язучыга да әйтеп булмый, ләкин ни генә булмасын, инде кеше синең шигыреңә игътибар итеп ки язган икән, иң беренче нәүбәттә аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Әлбәттә, җырларның төрлесе бар. Әле менә тапшыруга керер алдыннан гына кызымның тырышлыгы белән дөнья күргән шушы китапны мин инде моны бик каты кыйммәтле, бәһасез бер әйбер дип саныйм, чөнки кызым минем гомере буе музыкага укыды һәм мохтаҗлык кичердек без ноталар белән чыккан татар китапларына. Аларны берәмләп барлап, бертөкләп, чөнки музыка уку йортларында татар музыкасына артык илтифат бирелә дип әйтмәс идем. Шушы җәһәттән караганда бу җыентык минем өчен бик кыйммәтле булды. Менә шушында да төрле җырлар кергән. Әйтик, урта кулыда бераз гына бәлкем безнең карашка бөтенләй китапка кермәскә тиешрәкләр дә кергәндер. Ләкин ни генә булмасын, менә аерып мин сиңа, Гөлназ, әгәр бүген әйтсәм, менә шушы кеше минем шигырьгә язган шушы җыр бик кадерле дип. Ләкин менә Фасил Әхмәтне әйтмичә булмый, чөнки ул беренче минем шигырьгә тотып беренче язган ки, менә аны инде мин ишетеп җибәрсәм, сине зөлф сөюмне ничек аңлатым икән дип кемдер җырлап җибәрсә, бу бик кадерле инде минем өчен. Мәсәлән, Әнвәр Бакировның әле вафат алдыннан гына аның иң соңгы җырларыннан берсе "Син мине күрмәдең" дигән җыр. Аны Зилә Сөнгатуллина бик матур итеп башкарды. Аннары Алмаз аганың менә күпме җырлары. Алмаз ага белән безне бик зур дуслык бәйләде, озак елларга сузылган дуслык. Ләкин ул мин синең төгәл шигырьләреңә яза алмыйм, чөнки мин төгәл музыка язмыйм ди. Теге музыка белгечләре күзлегеннән караганда төгәл музыка язмыйм. Миңа башка төрлерәк шигырь яза әле дигән иде, ләкин менә гомеренең соңгы елларында ул бик актив минем шигырьләргә иҗат итеп алды һәм алар бу китапка тупланды. Һәм бик күп җырлар керми калды, чөнки безнең үзешчән композиторларыбыз нота белмәү сәбәпле аларның җырлары куядыр магнитофон тасмаларында гына калды инде, андыйлар алар керми калды. Һәм монда минем өчен зур шатлык. Мин әлбәттә инде кызым музыка язып китмәсә дә бер дә аптырамас идем. Мин
андый нәрсә белән ширләмим дип әйтергә кирәк. Менә Гөлназ Җиһангированың монда бик матур җырлары урын алды һәм аңа рәхмәт әйтергә кирәк, ул бу җыентыкны дөньяга чыгару өчен бик нык тырышты. Ана шу үзешчән композиторларның янына барып, алар көйләгәннән җырларны нотага төшереп тә шундый эш эшләнде. Гөлназның хезмәте зур инде. Монда хезмәте бик зур булды. Әйе. Шәмсия менә безнең эфир өчен вакытыбыз озын түгел. Кыска гына. Шулай да менә бүгенге очрашуны син нинди шигырь белән тәмамлар идең? Кылагымны назлап тора, әллә дога, әллә җыр. Алла бирсә, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Иртән күземне ачканда шуны әйтеп уянам. Көн эчендә әллә ничә кабатлыйм шуны һаман. Алла бирсә, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Сез дә кабатлагыз, дуслар. Зыяны юк ул сүзнең. Бәхете күп була диләр, шулай әйткән һәркемнең. Алла бирсә, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Әйбәт булыр. Мин шуннан да дөньяның имин булуына да, кешеләрнең әйбәт булуына да, һәм гомумән бөтен төреклек дөньясының матур яшәренә дә ышанам. Шуңа ышанып яшәмәсәң, иҗатта итеп булмас иде. Шәмсия апа, монысы бүгенге очрашуда соңгы сорау. Шигырьләрең күп, әле китап булып чыкмаганнары байтак. Яңа китапны без кайчан күрәчәкбез? Менә бу инде минем иң күңелгә тия торган авыр сорауларның берсе. Монда мине мөгаен менә камерага карап ялкаулыкта гаепләргә кирәктер. Монда инде минем бит менә эшләр эшлим бит мин, дөнья көтәм бит мин дигән сүзләр белән үземне аклап сәбәп табу гына. Һәм мине бу йокыдан уятып җибәргән кешене син әлбәттә беләсең, ул Дамир Шакиров, ул китап нәшрияты директоры. Килеп мине син нишләп ятасың, кеше бит шигырьләреңне сорый, җыеп бирә әле дигәч, мин кузгалып китәм инде. Хәзер Дамирдан көтеп торам, ахрысы мин тагын килеп мине уятып җибәрүне. Менә уятып җибәрсә, Алла бирсә, шигырьләр әлбәттә бихисап, әле китапка кермәгәннәр дә бихисап. Һәм кая барсаң да китапларны кулдан менә кош тоткан кебек тартып алуларынан караганда, минем шигырьләргә кешеләрнең мохтаҗлыгы бар. Шулай булгач, миңа гына һәм җинаять ул шигырьләрне дөньяга күрсәтмәү. Менә бик катырышсагыз, Алла бирсә, оештырып шигырьләрне китап итеп чыгарырмын инде. Әлбәттә, ул вакыт җитәр дип өмет итәбез. Без шул бәлки әдәбият елында ук без китапны кулга алырбыз. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Ансы үзеннән тора. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, хөрмәтле караучыларыбыз, бүген безнең Дөнья студиясында кунакта танылган шагыйрә, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия Җиһангирова булды. Без Алла бирсә, яңа шушы елда шагыйрәнең яңа китабын кулга алырбыз дип ышаныйк. Амин, шулай булсын.